Акылга утыртырга инде үзен. Нәрсә? Юк, юк, бәгырем. Мин болай гына. Бәгырем димә? Капты бу. Бүген үк Алла бирсә хәмискә мөгез куябыз. Юк, юк. Тыңла, сиңа дип шигырь яздым. Әле генә. 88 99. Син чибәркәйне күреп, хискәем ташып тора. Ой. Гыйшыкка бай хыялларым тормышка ашып тора. Ой. Сөеклем, сине кышып суырып үбим әле. Әйдә бер үбим әле. Дурак! Аннан ни бит әле, әле генә сыер савып кергән идем. Хайван! Исе дә килә торгандыр. Килсен, килсен. Хатын-кыздан һәрвакыт хайван исе килеп торырга тиеш. Юк, юк, бәгырем. Соңыннан мунчалар чабынып, акланып-акланып чыккач, яме? Мунчасында икәү керәбез. Үзем чабындырам. Тукта, мин дә сиңа шигырь яздым әле. Әле генә. Әле? Син дә миңа нык ошадың. Инвер! Шулай да бик ашыкма. Кеше янында ярамас. Зинһар мине ярсытма. Үбешүләр, сөешүләр алда күп булыр әле. Дөньялар гыйшык-мыйшыктан Бертеп! торыр әле. Бетте. Минем инде компьютер замкнул. Тормозлар эшләми. Ялгыш газга басыла. Кил әле. Эй! Син теге иртәкә мәллә, ә? Иртәкә син. Булса соң. Кара әле, шуны кочаклап үбеп ятмакчы булам бит әле. Кит, хатыным бар минем. Хатының бар. Әйе. Куып чыгардым дидең бит. Киттем. Кит. Куып чыгардым Килмә, дидең. якын килмә. Кайда? Эй! Егетләр! Э? Карар, сез капка төбен бутамадыгызмы? Юк. Сез кая килгәнегезне беләсезме соң? Ничек сез монда? Э, җәвит кәмиткә? Юк, җәвите мин, кәмите. Бу бит безнең капка төбе. Э, шул. Сез кайсы уку йортыннан? Аграрныйдан? Казан дәүләт аграр университеты студентлары. Карап торам, тыңлап, мин мөхәббәт аңлаткач, аптырап киттем. Кара, күренеп тора студент икәнем. Алай, исемең ничек? Артур. Артур, мин дә сиңа бер шигырь яздым бит әле. Әйдәгез әле. Кулымдагы йөзегемнең исемнәре мөбарәк, күктәге ай да йолдызлар да түгәрәк, ә нигә син озынча? Синең исемең ничек? Рифнур. Рифнур, сез икәү генәме? Юк. Юк. Бармы соң башка кунаклар? Бар, бар инде. Вакытында килергә кушкан, мин әйтәм, кемнәр икән монда капка төбен оккупировать итеп, мин әйтәм, театр күрсәтеп яталар. Егетләр, чакырыйк кунакларны. Чакырыйк. Чакырыйк, хөрмәтле тамашачылар. Бүген бездә кунакта Казан дәүләт аграр университетының театр группасы. Әле театр группасы гына дип әйтү дөрес булмас. Халык театры группасы артистлары һәм студентлары. Чакырыйк. Әйдә. Бара, кая киттегез, әй? О, килә берәү. О, түбәтәй күренде. Үзе дә килә. Ай, ай, кем икән мин әйтәм. Сәлам! Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ай, сине күргәч бетте хәл. Роберт, Әйе. таныштырып китүнең кирәге юк. Сине белмәгән кеше юк. Әйе. Син әле дә исәнмени? Исән. Ва! Күп тапкырлар мине үлгән дип чыгардылар. Шуңа күрә әйтәм бит. Бер студентым, элеккеге студентым керде дә миңа Актаныш районыннан ашап эчеп, кич белән Актаныш районына кайтып китте. Кич белән шалтырата бу миңа. Мин ди Чаллыда ди Роберт абый ди, малайларны очраттым ди, сине үлгән дип әйтәләр монда ди. Димәк, озын гомерле буласың. Мин әйттем дә, юк әле. Әле шуннан чыгып кына кайтып киләм, тукта шалтыратып карыйм. Теге дөньяда ничегрәк икән анда дип беләсем килде ди. Роберт, шуңа күрә атом бомбасын да алдыра алмый. Беләсеңме, сиңа Ходай Тәгалә ни өчен гомерне биргән? Чөнки син иң изге эшләрне гамәл кылучы кешеләрнең берсе. Менә бу театр ничә ел яшәячәк һәм син шулай ук яшәячәксең. Шуңа күрә Роберт Галиев, ай, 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 Роберт, үзең генә түгелдер бит? Юк, үзем генә түгел. Әле синең ике студентың белән таныштып. Әйе, Яхшы укучылар артистларым. укыйлар ахыры, бик ни. Искиткеч гел бишкә генә укыйлар. Мин икелегә укучыларны алмыйм. Ышанмыйм, студент гел бишлегә укырга тиеш түгел. Аның икелесе булмаса, аның зачетына куелмаса, я кичектереп экзамен имтихан бирмәсә, ул студент була алмый инде. Ышанмыйм бу сүзеңә. Бармы кунаклар? Бар. Чакырыйк. Шактый. Чакырабызмы? Кем? Иң беренче чакырабыз. Ә бу егетме? Әйе, бу егетне, Беләм баянист. бит мин аны. Ул студентмени? Әйе. Ринал Хуҗиәхмәтов. Ай, егетләр! Ну, молодец! Эх, вот, Ринальд. Уйна әле, уйна әле, уйнавыңны яратам мин сине. Эх, нихәл, энекәш. Сәбәпсез, сәбәпсез. Ай, малай, авырдыр. Бераз бар инде. Бармы? Түзәсең? Түзәм. Я, егетләр шундый булырга тиеш. Роберт, Өстәмә паёкка утыртырга кирәк егетне. Шундый авыр баян күтәреп йөргән өчен. Була, синнән була. Син шушы студентлар өчен яши торган, шушыларны кайгырта торган, ул театр дисең, ул студентлар дисең, шуңа күрә алар сине әтиләре кебек яраталар инде. Риналь, кунаклар күп, әзерләнеп тор. Ананда бер чибәр кыз килә урамнан. Ә, Роберт, кем ул? Тавыштыр әле. Улмы? Ул безнең бик шәп булган, уңган җырчы кызыбыз. Чулпан Сафина. Эх, Чулпан Сафина, тарт гармуныңны. Җиде лампа бишле куып җиргә төште. Җиде лампа бишле куып җиргә төште. Уф, йөрәгем, су бирегез, йөрәгем исемә төште. Уф, йөрәгем, су бирегез, җавит исемә төште. Эй, бәгырем, асы! Ас! Но, Чулпан, но, Чулпан. Әйтеп торам бит, мин әйтәм, талантлы кызга ошаган. Но, минем исемне беләсең икән. Әйе, беләм. Мәхәббәт көчле. Көчле. Ярар, менә мин дә синең күлмәгең төсе кызардым бит әле, оялып киттем шуңа күрә. Эх, кая минем яшь чак, кая минем студент чаклар, а? Ачлы туклы булсак та без бит канәгать. Эх, шул чаклар. Чулпан, бик шат сезне күрүебезгә. Кайсы районнан? Тукай районыннан. Ах, әле сезнең белән яңадан сөйләшербез, яме. Кунакларны утыртыйк, кая утыртыйк? Түргә утыртабыз. Утырта бара Чулпан. Әйе. Роберт, Ә, анда ике егет тора. Андамы? Кемнәр алар? Алар элеккеге студентлар минем. Әйе. Алар хәзер эштә. Әйбәт кенә урнаштылар. Ә инде кичләрен буш вакытларында мәҗлесләр алып баралар. Әйе. Араны өзмисез икән? Юк, өзмибез. Һаман өзмибез. дустанә мөнәсәбәттә яшисез Әйе, икән? әйе. Чакырыйк әле. Чакырыйк әле шуларны. Кемнәр алар? Илдар Шарапов һәм Артур Сабиров. Ах, беләм мин бу егетләрне. Тарт гармуныңны. Иртә буран, кичтә буран, мамык шәлегне уран, шул мамык шәлегне уран. Кигән киемен күрсәм дә җаным бәгърем үзең күргәндәй булам. Кигән киемен күрсәм дә җаным бәгърем үзең күргәндәй булам. Ах! Хе! Узакка китте. Ай егетләр, но егетләр, танышыйк. Артур булам. Җавит абый, исәнмесез? Аһа, исәнмесез. Илдар. Аһа, мин сезне күргәнем бар бит. Сез студент чакта мин сезне бик күп тапкырлар машинага утыртып, кайсы районнан әле? Актаныштан. Беләм бит мин сине, Актанышка утыртып алып кайттым. Мин сине бер тапкыр, син акча түләмәдең, мин аны мәңге онытмыйм. Син кайсы районнан? Теләчедән. Теләчедән. А, юк, сине утырткан юк. Ну, егетләр, бик шат. Сезне күрүебезгә капка төбендә кәмит Җәвиттә, но дәрт ташып тора инде, сразу күз аттыгыз, ә? Ой, мала Чулпан инде утыра инде. Чулпан. Кызылдан, кызылдан. Кызылдан, Чулпан. Күз сал, ярыймы? Соңыннан сөйләшербез. Егетләр талантлы. Менә бит җырлап чыгуларына чаклы авылның бит аның бөтен яме, капка төбенең бөтен рәхәте, бөтен тәме, бөтен яме. Менә шул гармун тартып урам әйләнү. Кызларның күзләрен кызыштыру. Шулай бит. Барыйм анда чаклар. Артур. Һаман да шулай. Хәзер дә йөрибез әле. Өйләнмәгән бит, өйләнмәгән. Өйләнмәгән, син дә шулаймы? Өйлә качан өйләнерм икән дип җырлатып йөрттем. Һаман әле каршысына килеп чыккан кеше. Син бит Роберт әйттең, болар тамада туяп баралар, юбилейлар алып баралар. Әйе, әйе. Димәк, өйләнсәң, тамада бушка. Бу яктамы, бу яктамы? Юк, бик кыйммәтле тамада, син. Шуңа күрә, Болар- ә? Сезнең ипигә керәләр алар. Әйе. Айса без өйдәге монда. Соңгы вакытта заказлар кимеде. Сизәм, әһә мин әйтәм, аграр университет студентлары тамамлады. Хәзер болар эшлиләр, тәҗрибә тупладылар. Роберт Галиев мәктәбен үттеләр. Но, шуңа күрә, ярар, шаярып кына әйтәм. Исән сау булыйк. Бөтенебезгә дә җитә. Аллага шөкер дип яшәргә кирәк. Чулпан, сорарга сез кияүдәме? Юк. Юкмы? Әйтәм, бик бәхетле күренәсең. Елмаеп кына Якынрак булсын әле. Да. Егетләр, урын алыгыз. Менә монда. Илдар, син монда утыр. Ә, бусын әйме? Ай, монда утыр. Ай, монда утыр. Утырам икән. Син А? Кая утырасыгыз килә, егетләр? Монда урын җитәрлек. Ул күңел киң булсын. Күңел киң булса, урын табыла. Шулаймы? Сиңа җайлы эләктеме? А, җайлы, җайлы. Роберт. Әйе. Ау, карал тегендә бер чибәр матур кыз. Кем ул, ә? Улмы? Ул безнең театрның иң чибәре, иң булганы, иң кидерә торганы Рафилә Мөхәммәдиева. Юк, кияүдәме? Юк. Түгел ди, егетләр, тарт гармуныңны. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эх, эх! Эх! Ну, Рафиләкәй, Сез. ишеттеңме җырлаганны? Ишеттем. Ризалымы? Уйлап Ошадымы? карарга була. Ә? Уйлап карарга була. Ах, менә шул студентлар шулай дип җавап бирәләр шул алар. Уйлап карарга була ди, ә, Роберт? Әйе. Эх. Рафилә, капка төбенә синең чыгу, менә капка төпләре яктырып китте. Шундый Роберт абый мактады, яндыра да, көйдерә дә дип. Шуңа күрә яныңда басып торырлык түгел икән, син анда яндырасың икән. Ну, хатын-кыз барса шулай ала. Рәхмәт. Хатын-кыз ди ул, аның темпераментурасы менә ирләрнекенә караганда бик күпкә югарырак була икән. Шуны беләсеңме? Юк, Менә белми идем. Рәхмәт. Англичаннар шуны тәҗрибә исбатлап күрсәткәннәр. Шулай. Англичаннарның аларның бөтенесенең дә ни башлары эшли. Рафилә, кая утырасың килә? Утыр әле гармунчы кырына. Ә? Ну, Риналь, синнән дә бәхетсез. Ринальнең авызлары җырылды. Әй, кул чабып алыйк әле бер шулай. Эх, егетләр. Так, тагын кем бар анда? Андамы? Анда әле яңа гына укып бетергән, яңа гына әле аны өйләндердек. Име? Өйләндемени? Әйе, уңган, булган егет көндез эшли, шулай ук кич белән мәҗлесләр алып бара. Рузаль Мөхәммәдиев. Рузаль Мөхәммәдиев. Биергә, биергә. Эй, Кая тигенә утырасың? Рузаль. Ныкаш, молодец. Но югалып калмый торган җегетләрнең берсе икәнсең. Әле син күрешмәдем мин әйтәм, үпкәләрме дигән, нәкъ минемчә кыланып куйдың бит, малай. Караган бар, передача Әйе. Бармы? Әйе. Күп кешеләр белән шулай эшлисең, шуның өчен әзерләнеп Әзерләнеп килдең, да? Күптән укып бетердеңме? 3 ел элек дип беләм. Хәзер нинди профессия кешесесең син? Син нинди факультет тәмамладың? Әйт дөресен. Институт механизации и технического сервисны бетердем. Ага, бу- Инженер по безопасности труда. Охо. Мин дә аңламадым нәрсәгә укыганны, шуның өчен уйлап тормагыз. Юк, сез барыгыз да аңлыйсыз нәрсә укыганны. Аңлыйсыз. Шуңа күрә, ә хәзер син Алып бару белән- юбилейлар, туйлар, мәҗлесләр, концертлар, кичәләр алып барасың, шулай бит? Шулай шөгыльләнәбез, әйе. Аһа. Ну, ошыймы соң? Болай нормальный. Әйе. Аллага шөкер. Менә хәзер мин эшне башлап җибәрдем. Син инде шушы мәҗлесләр, кичәләр алып баручы буларак хәзер син дәвам итәргә тиешсең инде. Менә ничегрәк дәвам итәрсең икән? Ә, Түләү Хәзер- ничегрәк була? Ә? Түләү ничегрәк була? Рәхмәт, утыр. Менә яшьләр, менә Роберт, менә болар яшьләр, болар студентлар. Боларны алдап булмый. Шулай бит. Шулай. Роберт, бик матур кунаклар белән килгәнсең. Зур итеп рәхмәт шунысы өчен абзыйгызга кул чабып алабыз. Хөрмәтле тамашачылар, сез дә кул чабабыз. Чөнки бүген бездә Аграр университетның театр группасы, әле театр гына дип әйтмим, халык театры. Ничәнче ел алдыгыз бу исемне? Бу исемне без 90 елны алдык. Хәзер бит званиене борын асты китмәгән малайларга, кызларга бирәләр. Ай, Ә ул вакытта эшләп аладыр идек. хәзер дә эшлисез бит. Хәзер дә эшлим. Спектакльләр куясыз. Куябыз елына икешәрне. Галиябануларга хәтле куябыз зур әсәрләр. Геройлар бар? Геройлар бар, героинялар бар. Роберт, Хәлилне уйнарга булса да чакыр берәр спектакльгә. Юк, син миңа карама, мин сиңа карамыйм бит. Исмәгыйльгә чакырсаң моны инде. Ярар. Или Галиябануның әтисен уйнарга. Рәхмәт, зурладың. Кул чапсагыз да була. Эх, егетләр, но кызлар. Менә студент тормышыннан да матур вакыт юк. Ну, аның мәзәкләре дә күп бит тормыштан, ә? Әйе. Студент тормышыннан. Роберт, бармы? Бар, әлбәттә. Бу инде безнең студент тормышы гына түгел, гастроль тормышы. Менә 70-нче, 80-нче елларда авылга килеп төшәдер идек тә, иң беренче клубка кергәнче кибеткә чабадыр идек. Әйе. Чөнки анда импортный чит илдән кайтарылган яхшы киемнәр була, авыл халкы кыйбат дип алмый. Без аладыр идек. Хәзер бер авылда кибеткә кердек тә, кеше дә күп кибеттә. Бер шикарный финский пуховик алдым, кидем, карыйм, әзрәк таррак. Минем инде уже ул вакытта түгәрәкләнеп килә башлаган вакыт иде. Без синең мондый чагыңны вообще хәтерләмибез. Бер апаң карап торды, торды да, нәрсә аптырап калдың, әпкәм? Ал, ал. Балаңны тапкач, как раз гына була ул сиңа, диде. Бер чибәр, менә Рәфилә белән Чулпан кебек шундый бер матур чибәр кыз кибеткә кергәндә, тегендә сатучы җегет басып тора икән. Бу матур кызга нәрсә кирәк икән? Сез нәрсә телисез? Теге кыз, мин менә шампанский, мин менә кызыл икра, мин менә шәп ир телим. Ну, әлегә мин эпигә генә кердем дип әйтә ди. Да, студентлар алар, мин ни өчен әйтәм, име, студент тормышын. Менә сезнең бит әле студент тормышы шул ягы белән ни матур. Синдә театрда уйнаган студентлар, болар бит икенче тормыш белән яши торган студентлар. Әйе, әлбәттә, алар бер гаилә кебек бөтенесе менә. Менә, Артур, студент елларымы, менә бүгенгесе көндәме мәзәк бармы берәр? О, бөтен тормыш мәзәк инде безнең Җәвит абый. Менә бер мәзәк. Ул мәзәкне безнең в основном безнең Роберт абый чыгара иде инде. Әй. Теге студент тормышы ул бер әйбер, аның бит әле тулай торак дигәне дә бар. Ансы инде аның вообще башка тормыш инде. Тулай торак ансы бик матур мизгел инде. Без теге тулай торакта егетләр бергә торабыз бит инде. Гел иртә белән парага йоклап кала торган гадәт бар инде начар. Төне буе йоклап булмый, тавышланалар өстәгеләр, астагылар, без бит бик Сез тавышламыйсыз. Юк, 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 юк. Без бик тыныч бүлмә идек. Иртә белән парлар 8-дә башлана бит инде. Без әз генә йоклап калайык, 10-нчы яртыда торайык инде. Әз генә. И безнең уятучы бик әйбәт ие. Роберт абый общагага керә, тулай торакка инде. Пропуск аңа күрсәтеп тормый Роберт абый бит. Килеп керә дә бер-ике сүз белән ишеккә тиеп ачып, нигә йоклап ятасыз дип, шундый яхшы будильник бар ие безнең. Барыбызның Роберт абый ята ие. Шуннан соң әгәр дә тормыйсың икән, ул диван, теге караватка килеп утыра, былай иттереп. Торасыңмы ди? Син сыра торып утырасың, тормыйсың икән инде. Аннан соң башта юрган оча, аннан соң син очасың идәнгә. Ну, обычно сикереп торып бетә инде Роберт абый ишеккә килеп ачуга. Шундый усал идеңмени син, Роберт? Юк, усал түгел. Я елмаеп керә ансы, усаллан түгел, елмаеп керә. Әлдә мин әле университетта укыганмын, укымаганмын, сез университетта мин. Кушылып та әйтәсем килә, менә Роберт абый дигәннән, действительно шундый будильник шикелле шул, гастрольдә йөрибез бергә Роберт абый белән. И иртә белән кешедә йоклап калабыз бит инде, төнгә йоклап калабыз, иртә белән үзе торып утыра, әтәч вакыты белән бергә, и без бит инде яшьләр все-таки озак йоклыйсы килә. Но аңа карамастан, аның бер радиосы бар ие. Килеп керә дә без идәндә тезелешеп йоклыйк инде. Саумы кояш, исәнме нәрсә дип иртә җырлый-җырлый да шул Саумы кояш, саумы иртә. Гимны юл бездә. Шул җыр беткәнче тормасаң, өстеңгә ята иде. Яннан соң точно тора алмыйсың. Кайберләре матрас астына кереп китәдер, минем ишетмәс. Шулай. Ну, җегетләр, бармы, Чулпан? Берәр мәзәк. Юкмы? Рәфилә. Гастрольдә булганда, Кайбыч районында хай егетләр бездән көлделәр дә шулай. Куркыттылар инде болар безне, үзебезнең егетләр төнлә ниндидер тавышлар белән елап уяндык. Шуннан икенче көнне безнең дә егетләрдән көләсебез килә бит. Роберт абыйны чакырып алдык та, Роберт абый, син хәзер безне ачуланма, ләкин без егетләрне әз генә кызык итәбез дибез инде. Роберт абый шундый дәртләнде. Әйдәгез, әйдәгез, мин хәзер үземнең бүлмәмә чыгам ди. Роберт абый чыгып китте, без утырабыз. Хәзер мин әйтәм кызларга, кычкырып чыгып чабабыз урамга. Елыйбыз, мин әйтәм, без артистлар, без булдырабыз. Утырдык та кычкырып чыгып чаптык. Үзебез елыйбыз, үзебез көләбез. Роберт абый чыккан, барыгыз, барыгыз, җыенабыз, бу өйдән китәбез, ди. Шулай иттереп без инде Роберт абыйны шуннан тынычландырып, юк инде, Роберт абый китмибез, без анда бер ак әйбер генә күрдек дип, буны бетердек бу кызык вакытны. Шундый күңеле булган е. Әле дә видеолары бар, төрле почмакка телефоннар куеп видеога төшергән идек. Ой-ой. Менә, менә бит, рәхмәт. Менә ул мәзәк кемнекедер инде, белмим. Роберт абыегыз китеп бара икән бит. Университет коридорыннан алганда, тегендә ишек төбенә килгәндә, ишекне тарта икән. Тарта, ике студент карап тора икән. Тарта, тарта, тарта. Карар нык бикләгәннәр. Ачылмый, берсе әйтә икән студентлар. Роберт абый, ул бит теге якка ачыла. Шулай белән ник аны башта ук әйтмәдегез? Без сиңа ишек тоткасы кирәктер дип әйтеп белгән. Бу синең турыдамы? Илдар, әйдә әле, мәзәксез калма әле. Мәзәк дип, менә Юк, мин болай әйтим әле. Телефон. Менә болай, уйлый тор, фикереңне югалтма. Син, Роберт әйттең, укып бетерде. Абыйлары да шушы университетны тәмамлады. Юк, бу иң өлкәне. Иң өлкәнеме? Әйе, бу менә хәтерләсәгез, Җырлыйк әленең заставкасында ул әнә Нәҗиптә. Әйе. Җырлыйк әлегә регулярно йөргән егет булды инде бу. Ага. Минем спектакльләрдә төп җырлы рольләрне ул башкарды. Аннары аның артыннан килде энесе Искәндәр. Анысы бик оста биюче иде. Ярыйсы гына җырлый иде. Гармонда да уйнарга өйрәттек тә, Галиябануда Хәлил булып уйнады энесе. О, династия бу. Династия. И аннан соң тагын бит әле менә хәзер тагын бер энеләре килде, Алмаз. Анысы профессиональ дәрәҗәдә җырлый җырчы. Ул уже Актанышта җырларга өйрәткәннәр егет. Мин әйтәм, өченчесе килде, Алмаз, анысы бер нәрсә дә эшли белми инде дип әйтәйин дип торам. Юк, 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 юк. Теге Барын да булдыралар. Берәүдән сорыйлар икән, бабай, ничә балагыз бар? Дүртәү, нинди профессия кешеләресең? Берсе инженер, берсе механик, берсе агроном, бәләкәйсе карак бур дип әйтә ди. Ничә сез аны өйдә тотасыз, куып чыгар дигәч, юк, пока шунысы ашата дип әйтә ди. Шуңа күрә, Илдар, сүз сиңа. Менә утыргач, яшьләр дә сөйләгәч, мин яшьләр димен инде, миннән теге энекәш белән бер яшьтәгеләр, миннән 5 яшькә, 8 яшькә кешеләр, кечерәкләр бит инде. Сезнең вакытта рәхәт, сезнең вакытта уже кнопкасыз телефоннар чыкты. Менә безнең вакытта кнопкалы телефон иде. Кич йокларга яткач сообщение гына язасы килә, тегенең кнопкасы тык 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 тык. И шул вакытта Роберт абый сикереп тора. Йоклыйсызмы сез? Дальше китә дә менә шуның белән. Ә сез йоклыйбыз дисез. Сез без сразу йоклап китә идек менә шул матур тавышларга. тавышларга. Бар телефонны мендер астына тыгасың. И тавышы килмей. Тыкылты иде, тыкылты иде. Заманасы шундый, заманасы шундый. Хәзер телефоннар төймәсез, ишек тоткасыз, мөнәсәбәтләр хиссез, колбаса итсез, эш түләүсез, картлык пенсиясез. Ват! Теге бер шәһәр хатыныннан сорый икән бит, бер авыл хатыны. Син беләсеңме, ни өчен колбаса тышындагы сыерлар көлеп ыржаеп тора дигәч, тегесе юк, белмим дигәч, потому что алар анда юк дип әйтә. Илдар, хәзер кайда эшлисең? Әйттем бит. Кайда эшлисең, әйт? Дорожныйда. Дорожныйда. Әйе. Казандамы? Казанда, Казанда. Казанда. Әйе. Но син профессияңа тугры. Яратасың эшеңне. Яратам. Молодец. Менә шунысын беләсе килде. Но театр белән араны өзмәгәнсең. Юк, өзмәдем. Вакыт булганда йөрисең. Заявка биргәндә кешеләр туйлар, юбилейлар алып барабыз. Җырлыйм шунда. Мин театрга килгәнең бармы дим мин. Мәҗлескә чакырсам мин дә барам. Реклама бит монда. Әйе. Чакырам. Театрга барабыз, һәрбер премьераны калдырган юк. Шулай булырга тиеш. Менә мин нәрсә генә әйтәм, җегетләр, кызлар, име, профессияне яраткан кеше, бу бәхетле кеше. Чөнки профессияне сайлый белү дә кирәк. Кайсы берләре әйтте бит, нигә укыдым икән дигәннәре дә бар. Төртеп кенә күрсәтмим бармакны менә. Ай, төртеп кенә күрсәтмим. Ә сәнгать мәктәбендә, театрда булаймы, ул җыр сәнгате тәрбияләнгән балалар, алар беркайчан да начар була алмый. Алар һәрвакыт аның күңеле чиста була. Сәнгатьне ярату үзе зур бәхет. Шуңа күрә сезгә киләчәктә дә менә шулай эшегез белән бер рәттән сәнгатьне дә янәшә куеп, матур итеп яшәргә язсын. Мин сезгә шуны телим. Җырлап яшик бергә, бергә дус гомергә. Типсен бу ярсу йөрәкләр. Сезгә дә, безгә дә, күңелнең түрендә берләнә матур теләкләр. Тормышлар түгәрәк, бәйрәмнәр мөбарәк, җырлана җырыбыз шатлыктан, җырлана җырыбыз шатлыктан, шатлыктан җырыбыз. Яшьлеклә хөрмәттә, ышаныч рәхәттә, мин калам шул изге теләктә. Хөрмәттә, хөрмәттә, яшьлек мәхәббәттә, бергәләп. Хөрмәттә, хөрмәттә, яшьлек мәхәббәттә, бары тик рәхәттә. Сезгә дә, безгә дә, кирәк ул кемгә дә, яңа көнгә яңа өметләр. Ышаныч чаклансын, күңелләр сафлансын, куаныч китерсен бу көннәр. Тормышлар түгәрәк, бәйрәмнәр мөбарәк, җырлана җырыбыз шатлыктан, җырлана җырыбыз шатлыктан, шатлыктан җырыбыз. Яшьлеклә хөрмәттә, ышаныч рәхәттә, мин калам шул изге теләктә. Хөрмәттә, хөрмәттә, яшьлек мәхәббәттә, бергәләп. Хөрмәттә, хөрмәттә, яшьлек мәхәббәттә, бары тик рәхәттә. Хөрмәттә, хөрмәттә, яшьлек мәхәббәттә, бары тик рәхәттә. Бары тик рәхәттә. Ах, да, ну, Чулпан! Чулпан Сафина! Них, магистратурада укыйсыңмы? Әйе, бетерәм инде. Мине дә яныңа магистр итеп ал әле. Пожалуйста, килегез ишекләр Рәхмәт, ачык. киләм. Ну, җәмәгать, хөрмәтле тамашачылар, сез минем белән килешәсез. Менә нинди талантлы кызлар укый икән. Менә тавышыңа гашыйк булдым. Әле сине, әле магистратураны бетергәннән соң, әле бәлки әле эстрадага да күчәрсең, белеп булмый дөнья хәлен. Әтисе, әнисе талантлы, театрда уйнаган артистлар дип әйттең. Һәм шуңа күрә синдә театр җене, сәхнә җене кагылган. Рәхмәт. Менә кулларым шушылай итеп борын төбеннән китте. Менә нишләргә белмәдем инде. Чулпан Сафина! Рәхмәт. Рәхмәт. Егетләр, кызлар, менә бу сандык эчендә нәрсә икәнен кем әйтә? Шуңарга бүләк. Әле бүләкнең дә ниндие? Шәбе. Так, былай. Бөтен өйдә дә булырга мөмкин. Уйлыйбыз. Галош. Нәрсә? Галошмы? Галош, ага. Тимәле. Бу бөтен кешенең дә нервысына тия торган әйбер. Бала чага. Будильник. Шакмаклы, озынча, өчпочмаклы, түгәрәк булырга мөмкин. Стена сәгате. Нервыга тия ул име? Ул нервыга тия. Ул бу җитмәс җирдә булырга мөмкин. Бу җитә торган җирдә булырга мөмкин. Люстра, лампочка. Радио. Ә, нервыга тия ич. А, ну. Стена сәгате. Сәгатькә бәйлеме? Ә? Сәгатькә бәйлеме? Сәгатькә. Будильник инде бу. Нәрсәгә бәйлисеңдер, белмим. Ну, мин әле менә сөйләп торганда телемә бәйләп куяр идем аны. А. Но кайсы берсе аның әйме менә кабатлап та карый инде, кабатлап та карый инде. Ай нервыны бетерә инде менә шул вакытта. Телефон. Кабатлый ул аны. Түгәрәк телефон. Ничә булмаса? Кабатлый. Будильник. Шакмак будильник, түгәрәк будильник. Әйдә, будильник дибез дә. Сәгать. Сәгать будильнигы. Там, там бер ике подсказка кирәк. А? Помощь красавчика нужна. Красавчик. Менә ул корсаклы да булырга мөмкин. Роберт абый, что ли? Монда, монда, монда. Син там берәү юк анда? Ул түбәтәйле дә булырга мөмкин. Ну, точно шул инде. Нәрсә? Әби какой-то. Әби. Әби нервыга тия торган, өйдә утыра торган. Илдар. Роберт абый ашаган, тем более. А? Башта будильник дип уйлаган идем. А, хәзер? Күкеле будильник. Ага. Тургайлы будильник. Хәзер. Хәзер точно будильник инде. Ну инде җәмәгать. Әлбәттә, будильник. Менә бит сезнең студент чактагы будильнигыз. Будильник. А? Пожалуйста. Бүләк. Күргәнегез бармы? Бу раритеттыр инде бармы? Була кибетләрдә бар. Дәвачы Ничәнче бар. гасырда чыкты икән бу? А? Ничәнче гасырда? Моның елы язылган 1969 ел. А, теге берәүгә сәгать бүләк иткәннәр, будильник. Бер хатынга инде. Өр-яңа будильник ватылган, киткән сәгать остасына, мастерга киткән, барган тегендә, теге мастер сүтеп аткан, чыкмый, үз белән чыкмый, чыкмый тегендә. Шуннан соң хатынга әйтә икән, бу будильнигегез башка сәгатегез йөрмәячәк. Нишләп? Өр-яңа бит ул. Артыннан бер таракан сөйләп чыгарган да, моның механигы үлгән дип әйтә. Илдар! Шарапов! Менә сиңәргә шушы бүләкне бирер алдыннан әйтеп торабыз бит. Монда кем әйтә, сандык эчендә нәрсә икәнен, шуңа бүләк. Ә инде бүләк ул безнең, беләсеңме нәрсә? Сандык. Роберт абыйга ошады ул. Бүләк монда җаза. Җыр! Каршыңа киләм дә яратам диям дә, тик сине күрәсем килә гел тирәмдә. Үзең дә сизмәстән керәсең кочакка, сулышың пышылдый ныграк кочакла. Югалма, югалма, югалма таңымнан, югалма, китмә син, китмә син янымнан. Юрама, юрама киләчәк язларын, син генә, син генә Ходайдан язганым. Югалма, югалма, югалма таңымнан, югалма, китмә син, китмә син янымнан. Юрама, юрама киләчәк язларын, син генә, син генә Ходайдан язганым. Үтәли карама карашың кадала, күзеңнән, йөзеңнән сөю наз тарала. Башымны югалтам таркала уйларым, иреккә очырдым Йөрәк җылымны бир әле кулыңны, маягым бул да син яктыртчы юлымны. Мәхәббәт ялкыны җаныңа үрләсен, бәхеттән исертсен, тик күзләр тимәсен. Югалма, югалма, югалма таңымнан, югалма, китмә син, китмә син янымнан. Юрама, юрама киләчәк язларын, син генә, син генә Ходайдан язганым. Югалма, югалма, югалма таңымнан, югалма, китмә син, китмә син янымнан. Юрама, юрама киләчәк язларын, син генә, син генә Ходайдан язганым. Юрама, юрама киләчәк язларын, син генә, син генә Ходайдан язганым. Син генә, син генә Ходайдан язганым. Афарин! Эй, Ирек дустым, арттырып сөйлисең син. Минме? Әйе. Соң менә дөресен сөйлим диме? Зубтаю. О, кара әле. Карагыз әле бу халтурчикны, ә? Без үзебезнең өлешне күптән ашап бетердек. Ә бу һаман маташа. Мин бит сезнең кебек аннан-моннан гына хоп-хоп ашап йөрмим. Җиренә җиткереп, 32 тешем белән һәр якта 32 тапкыр тәмләп чәйнәй башлыйм. Эй, Ходаем, телең булмаса, карга күтәреп китәр иде үзеңне. Әгәр бу бәндә чынлап торып берәр нәрсә эшли башласа, үзләрен күкләргә чөеп мактар иде инде. Куй инде. Ну нишлим соң? Яратам бит инде үзен. Ярый ла синең өзелеп торучы анияң бар. Безнең бит Ирек белән кызларыбыз юк. Эй, Валек дустым, мондый тасма телең белән киләчәктә бөтен кыз синеке булачак. Валентин, Валентин! Тизрәк булсын иде инде. Күңел күптән нидер көтә. Ни икәнен генә аңлатып булмый. Кара әле. Ришат? Сезнең Ания белән үбешкәнегез бармы, о? Әйтмим. Үбешкәндә тешкә теш бәрелешә диләр. Борын комачауламыймы, а? Соң мин каян белим, ә? Эй! Хәтерлисезме? Нәрсә? Осенний балда теге кызның корсагына ук терәлеп биедем. Бер сүз әйтми. Димәк, аның үзенә дә рәхәт. Аннары менә шушы уң кулны биленнән түбәнрәк шудыра башлыйсың. Ой, ой. Ой. Күрдек бит инде кем белән биегәнеңне. Билдән түбән имеш. Нәрсә таптың анда? Көнләшәсең син, Ирек. Үзеңә озын буйлы баскетболист кыз туры килде дә, Гулливер янындагы лилипут булдың да, хәзер гел кирегә сукалаган буласың. Кара әле, Ришат. Сез Ания белән ничек биедегез? Эй, гафу итегез, егетләр. Мин сезгә Ания турында бер әйбер дә сөйли алмыйм. Чөнки Ания ул гади җир кызы түгел. Ания ул минем бәхетемә күкләрдән төшерелгән фәрештә. Вау! Какие мы нежные! Каян килгән Дева Мария? Әнә, миңа әни тиешле нәрсә. Миңа яшь ярым вакыттан Дерха хәленә эреп чыгып качты. Паспортыңа печать суктырганчы гына әйбәт алар. Соңыннан барысы да бер. Ания андый түгел. Андый, андый. Ул гына бүтән балчыктан әвәләнмәгәндер. Әгәр аның турында тагын бер начар сүз әйтсәң, сугышабыз, Валек. Нәрсә? Барлы-юклы 4-5 ай очрашып йөргән кыз өчен дустың белән сугышмакчы буласыңмы? Сатлык җан син, Ришат. Мин сатлык җанмы? Син? Син сатлык җан. Эй, җитте сезгә. Хәзер әнә патруль килеп чыкса, икегезне дә галфактага ябачаклар. Башка увольнение тәтемәячәк. Туктале. Икебезне? Син дә безнең беләндер бит, Ирек дустым. А? Ә мин ни өчен губага утырырга тиеш? Мин бит сезнең шикелле хулиган итмим. Итмәсәң соң, без гел бергә бит. Әйе. Соң, егетләр, анысы шулайын шулай. Тик менә губага утырасы килми бит. Бәхетле син, Ришат. Синең сөйгәнең бар. Соң күпме нужа чигәргә була? Үксез ятим үстем. Күпме кимсенүләр кичердем. Ниһаять, минем бәхетемә Ходай Анияне җибәрде. Янәшәмдә иң авыр чакта ярдәмгә килергә әзер булып торучы тугры дусларым, сез бар. Эх, егетләр! Афәрин! Сезгә ничектер, ну, миңа нык ошады. Рәхәтләнеп карап, менә тын да алмыйча карап утырдым. Тамашачылар да минем белән килешерләр. Егетләргә кул чабып алыйк әле. Ай, егетләр! Башлыйбызмы? Башлыйбыз! Старт! Гармоныңны! Капка төбенә килгәнсез күңел ачарга диеп, без дә чыктык әле сезне күреп калырга диеп. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Капка төбендә утырам, симәнкене чирттереп, әйдә бер биеп алыйк әле, менә шундый иттереп типтереп. Вактың булса кил әле, ясык репетиция, эх, теңкәләргә тиде, бу самоизоляция. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Бер малайдан ераклаштым, социаль дистанция, пандемия өчен түгел, башка ориентация. Биек тауның башларында аю буран туздыра, Зөлфиянең бияләен җәвит киеп туздыра. Ой! Эх, алма агачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Кулымдагы йөзегемнең исемнәре Мөхәммәт, мондый рәхәт тормышларга хөкүмәткә зур рәхмәт. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Алма бакчасына кереп, алма җыясым килә. Мин агач син чәчәге булып яшисем килә. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Алма агачның ботагыннан кашык юдым мин сиңа, 16-да, 17-дә гашык булдым мин сиңа. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Сары лимон, сары лимон, салабыз чашкаларга, ярларыгызны бирмәгез, үтерәм кичәләрдә. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Әнә килә автомобиль төягәннәр ди бодай, бизәнмәсәң дә ничего, күренәсең син болай. Сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Авыл халкы бай яши дип начальство безне сүгә. Тик берсе дә баер өчен күчеп кайтмый авылга. Башлары сайрый сандугачлары. Сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Эй! Җырлыйк әле, җырлыйк әле, капка төбенә чыккач, безгә рәхәт җырлаулары, сезгә рәхмәт кул чапкач. Эй, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Тагын бармы? Урам безгә улица, тавык безгә курица. Мин дә матур, син дә матур, давай познакомиться. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Ах, менә шулай! Бик зур рәхмәт, дуслар, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм милләттәшләр, дуслар, туганнар. Бүген бездә Казан дәүләт аграр университетының студентлары булды. Менә, дуслар, студентларны куып та кайтарып булмый капка төбеннән. Болар таң атканчы шушында биеячәкләр. Шуңа күрә әлегә саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга тиклем сау булыгыз, хушыгыз. Әйдә, студент тормышы. Эх, шәп инде, җәмәгать, сагындыра.